Тугрылык сире. Мансур белән Гөлиянең гаиләсе авылда иң ишле гаиләләрнең берсе иде. Алар 3 малай, бер кыз үстерделәр. Бу күркәм, бер-берсен изелеп яраткан ир белән хатынга бөтен авыл сыкланып, гаҗәпләнеп карады. Мансур гомер буе шофер булып эшләде. Ул гел ерак юлга чыгып китеп йөрде. Эшен бик яратып башкарды, аңа җаны тәне белән бирелде. Хәтта ширләп китсә дә, кара бөдрә чәчләрен сыйпап куя да. Гөлиясенең коңгырт күзләренә карап, иңнәреннән назлап кыча. Мин өйдә ята алмыйм, Гөлкәем. Мине юл чакыра, дип пышылдый үзе. Хатыны Гөлия моңсулыгын яшермичә: "Җаным, күкрәгеңне тотып ятып торганыңны күрәм бит. Соң шул хастаханәгә барып бер тапкыр булса да күрен инде", дип күпме генә үтенсә дә, Мансур бу сүзләргә колак салмады. Зорланырга күнекмәгән ир эшләде дә эшләде. Гөлия авыл секретаре хезмәтен башкарды. Кызлар Алсу балачактан берәр кыз туганым булса иде, аңа барып сыенып, серләремне сөйләп, гапләшеп утырыр идек дип хыялланып яшәде. Еллар артыннан еллар сиздерми генә үтә торды. Көтмәгәндә гаиләгә олы кайгы килде. Кичен телевизор карап яткан әтиләренең йөрәге төнлә тибүдән туктады. Соңрак кан тамырының түйере өзелеп китеп, йөрәгенә барып кадалганы ачыкланды. Алсу ул чакта 3 яшьлек кыз, 2 абыйсы армиядә, берсе мәктәп укучысы иде. Газиз ирен югалту кебек ачы, җан әрнеткеч кайгыны Гөлия бик авыр кичерде. Төннәр буе керфек какмый елап чыга иде. Ансыз ничек яшәргә, нишләргә? Гөлия башында кайнаган меңләгән сорауга җавап таба алмый җәфаланды һәм ниһаять туганнары, балалары белән киңәшләшеп, авылдан күчеп китәргә карар кылды. Ул китәр алдыннан күп еллар эчендә йөрткән йөрәк серен шишәргә булды. Балакайларым, мин бу авылны бер качан да үз итмәдем. Ул йөрәгемә якын булмады. Килен булып төшкәннән бирле өнәмәдем аны. Әтигез өчен генә шушында яшәргә мәҗбүр булдым. Дия яшьләренә күмелеп, бик озак балаларын кочып утыра бирде. Хәзер инде мине монда беркем тотмый. Үз ягымны сагындым. Шунда кайтабыз, газизкәйләрем, диде ул калтыравыклы тавышы белән. Тәкъдим ясаучылар булса да, Гөлия бүтән кияүгә чыкмады. Барыбер Мансурдай кешелекле, тугры ир табылмас дип көрсенә иде ул. Гомер буе Гөлия күңелендә Мансурын бер изге илаһи зат кебек саклады. Башта гаилә туганнарында, соңрак кызы Алсу институт тәмамлап укытучы булып эшли башлагач, аңа юнрәк бәя белән бирелгән фатирда гомер кичерделәр. Шул ук йортта, күрше фатирда да тагын бер укытучылар гаиләсе килеп төпләнде. 2 гаилә арасында җылы элемтә урнашты. Алсу белән аннан 2 яшькә кечерәк Камәргә аралашып яши башладылар. Дуслык күп еллар дәвам итте. Камәргәнең улы Алсуның кызы Сөмбелгә гашыйк иде. Әмма ул башка егеткә кияүгә чыкты. Алсу күпме генә хыялланса да, 2 күрше туганлаша алмадылар. Алсу туганнары белән әтисе каберенә даими кайтып йөрде. Аны чистартып карап, Чардуганны әтисенең яраткан төсе зәңгәргә буяп тордылар.
Әмма берничә тапкыр алар бер бик сәер хәлгә тап булдылар. Кабергә килсәләр, кемдер чордуганны буяп, каберне чистартып куйган икән. Бөтен туганнардан да сорап чыгалар, әмма беркем дә бу хакта белми. Алсу күршесенә дә кайтып сөйли. Камәрия дә еш кына әти-әнисе каберен тәртипләп, чистартып килә. Аның әнкәсе Фәния әле күптән түгел генә вафат булды. Ул әнкәсен кыш чыгарга дип шәһәргә алып килә иде. Соңгы көненә кадәр карап, тәрбияләп яшәтте. Камәрия Алсуның әнисе янына яшкерә иде. Алар бер-берсен сагынып, көтеп ала иде. Бер көнне Камәрия Алсуны җиләк җыярга чакырды. Үз машинасына утыртып, җиләк күпләп пешә торган җирне күрсәтүен үтенде. Алсу еш кайтканга туган авылына илтүче юлны бик яхшы белә иде. Алсу Камәриядән аның әтисе турында сораштырырга булды. Синең әтиң кем соң ул? Кем булып эшләде? Минем әткәм Мансур исемле. Шушы якныкы ул, дип Камәрия тизеп китте. Алсуның күңеленә бер шом киреп урнашты. Алай булса, нишләп сине Камәрия Наиловна дип йөртәләр соң? Әнием беренче иренең исемен кушкан, шуңа күрә шулай. Юл буе сөйләшеп бардылар. Камәрия барасы юлның таныш икәнлегенә төшенеп, мин дә бу юлны яхшы беләм. Минем бит әтием шушы тирәдә җирләнгән дип әйтеп куйды. Соң, без якташлар түгелдер бит? Мин сине балачактан ук күчеп киткәнгә белмимдер, диде Алсу гаҗәпләнүен яшермичә. Юк, диде Камәрия. Мин башка районнан. Минем әтием бу яктан. Тыңла әле, минем гомер серем шул, Алсукаем. Мин бит әтиемнең законсыз баласы. Алсу бу хакта сорашмады, чөнки бу як кешеләрен ул белеп бетермиш. Җиләк тутырып, җиләк җыеп, утырып чәй эчеп, бераз ял иткәч, калдырып киткән туган йорт нигезен күрсәтим дип, Алсу күршесен авылына алып кайтты. Соңрак зиратка кагылырга булдылар. Сөйләшә-сөйләшә, кабергә дә барып җиттеләр. Камәриянең туп-туры Алсу әтисе каберенә барып, чүпләрен утый башлавы Алсуның күңелен тырмады. Йөрәгенә ук кадалгандай булды. Син каян беләсең соң минем әтиемнең монда җирләнгәнен? Дип, Алсу моңсу күзләрен Камәриягә төбәде. Бу бит минем әткәемнең кабере, дип җавап кайтарды Камәрия. Алсуның күз алары караңгыланып китте. Ул тәмам хәлсез, телсез калды. Җиргә ятып егылыр хәлдә иде. Әйтерсең лә, әтисен кемдер тартып алган да, аны ятим калдырган. Үзе дә сизмәстән, син ни сөйлисең? Бу минем әтием кабере, дип, Алсу җан өзгеч ачы тавыш чыгарып, кычкырып җибәрде. Кычкыруны ишеткән Камәриянең ире шундук килеп җитте. Камәрия каты тавышка түзә алмыйча, тизрәк машинага кереп бикләнде һәм үкси-үкси елый башлады. Кыңгырыш 40 елдан соң да беленә дип, юкка гына әйтми халык мәкале. Мансур бик еш ерак юлга чыгып китә һәм Фәния белән шунда таныша. Алсуга яшь ярымчагында алар яшәгән авылдан еракта Мансур тагын бер гаилә корган була. Ул гаиләдә көтеп алынган Камәрия исемле кыз дөньяга килә. Ул чакта Фәния ире белән улын җирләгән тол хатын була. Картлык көнемдә ялгыз калмыйм дип уйлый да, Фәния бала табарга ният кыла. Кызының туу таныклыгына әтисе итеп беренче иренең исемен яздыра. Мансур моңа каршы килмәй. Ул инде Фәниянең аны эзләп килмәсенә, уртак серне шишмәсенә ышана. Фәния сабыр хылыклы була. Мансурдан ул берни дә таләп итмәй. Хәтта аның үлеме хакында да еллар үткәч кенә ишетә. Ул зиратка да килә. Ул вакытта Гөлия балалары белән авылдан күчеп киткән була инде. Хәер,
Авылда яшәгән булсалар да, Фәния кереп, гауга куптарып йөри торганнардан түгел. Ул зиратка да кеше күрмәгәндә генә килеп йөри. Авыл таркала, бөтенләй юкка чыга. Фәния кызы Камәриягә әтисе Мансурның кайда җирләнгәнен күрсәтергә тели. Теге дөньяга киткәнче әтиең белән хушлашырга кирәк, ди ул бер көн кызына. Ул көнне Гөлия Фәнияне зиратка озатып кала. Фәниядә Мансурның фотосурәте булмаган. Шуңа күрә Камәрия әтисенең йөзен хәтерләми дә. Гөлия дә мөселманнарча иренең фоторәсемен бер кайчан элмәгән. Югыйсә Фәния аларга керә үзенең Мансурын күреп таныган булыр иде. Зираттан чыккач, Алсу күршесе белән бер авыз сүздә сөйләшмәде. Ике кулы белән башын тотып, уйланып бара бирде. Өенә кайтып, әнисен кочып, үксеп, елый башлады. Нигә шулкадәр өзгәләнәсең, балам? Диде дә Гөлия кызын күкрәгенә кысты. Алсу әнкәсенең иңнәреннән кочты. Әтинең каберенә кереп чыктык, әнием, күңелем тулды. Алайса, кызым, нигә соң мине дә үзең белән әтиең янына алып бармадың? Гомер буена Гөлия кадерле иренә тугрылык саклап яшәде. Мансурга ул үзенә ышангандай ышанды. Ничек инде аңа чынлыкта ни булганын сөйләсен ди Алсу. Соңыннан ике күрше бер очрашып, бик озак сөйләшеп утырдылар. Алар Гөлия ханымга берни әйтмәскә килештеләр. Алсуның абыйларына да әтисенең кыңгыр эше хакында берни әйтәсе килмәде. Чөнки киленнәре ул турда белсәләр, абыйларына көн күрсәтмәсләр дип курыкты ул. Камәрияне үз гомеренә абыйлы буласы, алар белән аралашып яшисе килгән икән. Бер көнне Алсуның абыйсы: "Ни булды бу күршебез Камәриягә? Миңа текәлеп карый да тора", дип куйды. Ни эшләргә? Бу сорауга Алсу үзе дә җавап таба алмады.